Bugün söz büyük şahısыбыз Bakı Urmançı hakkında barır. İsenmisiz, hürmetli tamaşaçılarımız. Bir zamanda yaşap icat etken görnekli şahslarımızın yaşayışın, durmuşun öğrenü için bugünkü günde mümkünlükler yeterli. Bakı Urmançı, Ömer Beşirov, Naqi Sembet, Sivat Hakim, Mirgaziyan Yunus, Tufan Minnullin hem başkalarının isteliklerini okuysun da şırыбызның сулышын tağın da tularak duyasın. Yarı eli bəxitke şunday yazmalarını birtiklep toplap, tiyişli anlatmalar bilen tullandırıp, əzirlep bastırıp, okuşlarga jetkirüşe Rəif Mərdanov kibik galimlerimiz var. Görnekli şahslarımızdan Bakı Ağa Urmançı'na iş kaldım. Ул студияда uyuштырган тапшуларда бик теләп катнаша иде. Хәтта сынлы сәнгатькә багышланган тапшуларны да алып барды. Бакый аганы фотога төшергән чагында мин аның кулларына игътибар итә идем. Мәрмәр булып, мәрмәргә сулыш иргән кыдырәтле куллар бит ул. Хәзер Bakı Ağa'nın gündeligine koşan. 1968 yıl, 24 sentyabr. Düş vaxtında telestudiyadan Klara Mustafina adlı hatın geldi. İkinci günde, 25 sentyabrda o bulay yazgan. Telestudiyada söylöv bilen gün uzdu. Sağışını tatarşalap ko'rsatdilar. Tekstni o'zim tuzatib chiqdim ham o'zim o'qidim. Studiya xalqi bek maqtanlar, yarattılar bo'lsa kerak. Bu yo'llarni ishga tushirishning sababi mana narsada. Chunki bu voqealar mening ko'z oldimda bo'ldi. Ул yıllarda studiyada tercümeler redaksiyası uyuşturulgan idi. Şuna göre studiyada tiyişli aparaturlar uğraştırıldı. Tercüme etilgen filmlerini bir yolu paralel ravishda Tatarchada, Ruschada ko'rsatirga mumkin idi. Tik ileride endi televizor qaraganda onu pristavka aşağı qarau talab etildi. Демәгә башасында үзең теләгән телдә тыңларга мөмкин иде. Ул заманда студияларны Мәскәүдән үзәк телевидение прокат буенча мультфильмнар, документаль фильмнар белән тәэмин итә иде. Кинохроника студиясында нәфис фильмнарны тәрҗемә итеп тәҗрибә туплаган Камал театр артистлары мультфильмнарны Turdan-tura менә дигән тәрҗемә итәләр иде. Документаль фильмларны без дикторлар укый идек. Ул заманда бер вакыт менә шулай эшләп алдык. Хәзер искә төшергә генә калды. Тәрҗемә редакциясыннан Кlara Мустафина Сагыш фильмын Татарчада, Ruschada күрсәтергә теләп, Bakı Ağa Urmançıга мөрәҗәгать итте. Bakı Ağa катнашында Сагыш фильмын менә әлеге технология буенча ике телдә бирү өчен студияга җыелдык. Әмма әле әйтелгән технология буенча аппаратураны кили алмадык. Bakı Ağa'нда ничектер уңайсыз да булды. Ләкин Bakı Ağa чыгу юлында тәкъдим итте. Ул текстны үзе карап, төзәтте, üstemelerin yazdı hem üze Tatarça okudu. Tapşırına başlap bugün stüdyoda Sağış filminin geroya
Бакый ага урманчы дип тәкъдим иттем. Сөйли башлады. Бакый ага үзенә генә хас интонация белән күтәренке рухта менә дигән итеп фильмны укыды. Я люблю так же, как Волгу. Сокланырлык булды. Әйбәт килеп чыкты. Разве можно их не любить? Назип Джиганов. Я давно знал его и давно мечтал вылепить эту интересную голову. Плотник братское сердце. Прозвище замечательное. Сөйләгәндә Бакый аганың бер фикере күңелгә кирип калды. Кәеф бозылган чагында, илһам җитмәгән чагында мин сагыш белән гомер буе озак еллар дәвамында шөгыльләндем диде. Хикмәт нәрсәдә? Чөнки бит инде ул күргәзмәләрдә күрсәтелгән. Тамашачылар аны тиешле мәгънәдә аңлап кабул иткәннәр. Менә шушы сорау озак еллар минем күңелемдә сакланды. Һәм ниһаять бу сорауны Бакый агага бирү насип булды. Ә бу инде гел икенче хикәя. Аллаһ Тәгалә теләсә, бәлкем киләчәктә дәвам иттерәмен.